Nihayet jilekler jiyip koyduk. Almira apalar iyinde biz. Almira apayında matur alyapkışların giyip jilekten pirog әзерләргә жиына. Шулай бит, Almira apa? Менә шундый тәмле җиләкләрне җыеп кайттык. Хәзер шуннан хуш исле тәмле җиләктән хуш исле тәмле авызга кергәчне эреп китә торган пирог паштет пешерәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аның өчен алабыз 200 грамм сыер мае, 300 грамм un, ак un, 100 грамм шикәр комы, ванилин тәмләткече, камыр көпшәкчеге, разрыхлитель дип атала. Біразына чеметіп кенә ярты бал кашыгы туз алдым мен. Монысы безнең җиләк өчен кирәк булачак, җиләккә сибәргә. Җиләк өчен менә начинкага кирәк булачак крахмал. Салабыз 2 аш кашык крахмал. Камыр өчен тагын алабыз күкәй, күк сарысын, күкәйнең агын өстенә булгатып салабыз. Хәзер бисмиллаһир-рахманир-рахим без эш башлыйбыз. Шушы иленгән ак онга сыер майын салып, угыштан уабыз. Biz pişirəbiz. Песоклы камыр була инде бу безнең. Авызга кергәчтен эреп китә торган. Мин аны эре угыштан уам да, уалап тора торган камыр ясыйм. Менә шушылай иттереп уабыз да инде аны. Җиләкләр быел бик күп булды, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Алланың рәхмәте белән бәрәкәтле ризыклар булсын барчабызга да. Җиләкне алдан чөгеннән айырабыз инде. Айырабыз, айырып куябыз. Без җыеп кайттык та менә аны. Ул изелгән, ул пешкән, ул өлгергән җиләк, сусыл, баллы. Шуңа күрә тиз генә бирчеп куябыз да без аны, яшеллегеннән бирчибез дә. Менә шулай итеп пирогка инде күп кеше бирчемичә дә пешерә инде. Ул файдалы дип әйтәләр инде аны яшеллеген. Мин инде пирогка менә шушылай итеп бирчеп пешерәм. Камырны мин шушылай иттереп уам. Ул әйбәт итеп балчыклана. Ак май белән он монда. Хәзер мин шушыңарга тәмләткечләрне салып җибәрәм. Монсы нәрсә булды инде? Монда ванилин, разрыхлитель и туз. Менә хәзер мин аның песогын да кушам. 100 грамм песок монда. Менә шушындай иттереп. Һәр теләгән кеше бу пирогны ясый ала. Ясый ала, аның бер нәрсәсе дә юк. Теләк кирәк тә җиләге кирәк. Кыш көннәрендә инде туңдырылган җиләкләр белән ясыйм мин мондый пирогны. Кура җиләге белән дә бик тәмле була. Карлыган белән әшкелт яраткан кешегә карлыган белән дә бик тәмле була. Хәзер менә мин күкәй сарысын кушып камыр басам. Яны җыям хәзер бер шарга. Ул кулның җылылыгы белән хәзер эреп китә инде. Җабышам менә шулай иттереп. Камыр. Шулай итеп камыр булды ул хәзер. Хәзер без аны пищевая пленкага төреп, 20 минутка суыткычка куеп торабыз. Менә нинди камыр, менә нинди әйбәт камыр. Шушындай камыр. Камырым менә 20 минут торды суыткычта. Ул әзер. Хәзер мин аны менә табага җәям. Мин таба астына пергамент кагыз куям. Җабышмасын өчен майламыйм шуның өчен. Хәзер менә мин аны монда җәям. Шушындай табага кул белән генә җәябез. Матурлап. Аннары песогы белән җиләне салабыз да. Җылытылган 200 градуска җылытылган мишкә
20-25 минутка тыгабыз. Менә шушылай матурлап җәябез дә табага. Камырыбызны җәябез хорошо шулай иттереп. Менә бу камыр французларда тартатин камыры менә бу. Тартатинның камыры французларда алар бик нечкә булырга тиеш. Без инде аның начинкасы күп була, аларның ние буенча. Камыры бик нечкә була. Без инде татарлар бит камырны күп яратабыз. Безгә начинкасы да күп булсын, эшлеге дә күп булсын, камыры да әйбәт булсын. Без татар халкы шулай яратабыз. Менә шушылай итеп җәйдек без аны хәзер тигезләп формаларына керттек. Хәзер мин аның астына бераз гына Şeker камысы. Şeker кымы сибеп җибәрәм. Монда 2 аш кашыгы шeker кымы. Хәзер менә мин анда җиләкләремне салам. Матур иттереп, исләре җиләкнең. Җәйге җиләкләр. Менә шушылай иттереп. Бик күп тә кирәк түгел эшлеге. Күп булса да юшләнә камыр. Менә шушылай иттереп кенә салабыз да аны хәзер. Крахмал сепеп җибәрәбез. Җан-җагына менә шушылай иттереп бик юшләтмәсен өчен. Бер аш кашыгы крахмал инде менә монда. Кукурuz крахмалы белән эшләргә яратам. Менә шушылай иттереп хәзер сипеп җибәрәбез дә аны мичкә тыгабыз. Хәзер пирогыбыз пешкән арада өстенә күкәй агын кабартабыз. Менә мин монда бер күкәйнең агын салдым. Менә шиметеп кенә минем монда туз. Хәзер мин аны кабартам. Азагына менә ятышыга 2 аш кашыгыннан калган исәбемне салып бетерәм. Азагына кабарта. Дөбек ясый. Күкәй агыннан дөбек ясый хәзер. Хәзер нидән алып, духовкадан алып, 25 минут пешкәчтән духовкадан алып, мичтән алам да пирогымны. И шуның өстенә салам. Безнең вакытыбыз 20 минутыбыз узды. Мин хәзер пирогны алам духовкадан. Шундай матур. Шундай хуш исле пирог була бу. Хәзер мин аны алам да күкәйнең агын салам. Күпәтлегән күкәйебезнең агын салып чыгам менә шушылай иттереп. Хөрмәтле тамашачылар, өйрәнегез, эшләп карагыз, уңса пирогыгыз, видео астына комментарийлар рәвешендә калдырыгыз. Бу инде бизәк формасындамы? Менә бу ак. Әйе, тәмлелек өчен дә, матурлык өчен дә инде ул тәмле була, ул бик тәмле була. Мин аны шушылай пешерәм дә, әгәр дә инде кеше бик нитеп формалап, матур итеп чәчәкләп ясыйсы килсә, аны насаткалар белән нитәргә дә була, ясарга да була матур иттереп. Без менә хәзер итеп җагабыз. Тиз генә мәшәкатьле түгел бу пирогны пешерүе. Тәмлелеге бик тәмле була. Хәзер менә шушылай итеп ягам да мин аны. Камырына кагылмыйсызмы?
Җиләк Камырында да өстенә. кертсәң дә була инде аны. Була, ничек кеше ничек тели инде. Мин инде камыры да матур булып торсын дип, күренеп торсын диясем килә. Менә шушылай иттереп кашык белән. Күпертеп җибәрәм дә мин аны. Яңадан 7-10 минутка мишкә тыгам. Менә безнең пирогыбыз әзер. Ул пешеп чыкты, бик тәмле генә иттереп. Хәзер без аны тәмләп чәйшәбез. Hörmətli dostlarım, җиләкле җәйләрдә чәй өстәлен карагыз әле, җиләк. Хәзер табигатьнең бик бай вакыты. Бу кыяр, помидорлар да үз бакчагызданмы? Әйе, безнеке. Аллага шөкер, инде кыярлар да ашыйбыз. Кышка да әзерлек ясыйм инде мин хәзер. Кыярда тузладым да, каплап мариновать та иттем. Менә шушылай иттереп, бик матур булсын өчен без аны менә шушылай итеп карлыганнар белән бизик әле. Нинди матурлык, нинди тәмлелек. Ничек күпергәнеме? Әйе, менә шушылай иттереп, күкәйнең агы шулай кабара инде ул. Менә шушылай иттереп. Без аны матур иттереп бизәп тә куйыйк әле. Нинди диета турында сүз бара инде. Менә шушындый хуш исле, тәмле, җиләкле пироглар пешкәндә. Хәзер Фагыйлә ханым, сезнең белән чәй эчәбез. Тәмләп чәй эчәгәле. Кисеп күрсәтик әле. Ничегрәк Күрсәтик. Иң затлы рестораннарда да мондай пирогны пешерә алмыйлардыр, Альмира апа. Пешерә торганнардыр. Хәзер инде кеше нәрсә генә белми. Хәзер менә кузгатып җибәрергә белән. Шушылай иттереп. Олып тора торган. Күрсәтик әле. Менә җиләк пирогы шундыйрак. Менә шушылай була. Бик тәмле, исләре бик хуш исле. Бик тәмле булган пирог. Камыры уылып китә торган, авызга кергәчтән эреп китә камыры. Әле пары да чыга.